Заманалар үзгәре, әмма театрның жанға үтеп керү сәләте мәңгелек. Театрлар дөньяга сибелеп яшәгән милләттәшләребезне дә куандыра. Буа дәүләт сатира театры шул сәяхәтчеләрнең берсе. Казахстанда ул 3нче тапкыр. Тулырак Таңсылу Насырова җиткерер. Зарыгып көткән Буа театры бүген Нурсултанның укучылар сарайында. Тамаша башлануга санаулы минутлар. Сәхнә артында соңгы әзерлекләр бара. Кызлар көзге алдында кайнаша, ә егетләр үз рольләрен шомарта. Менә безнең кечкенә кызның кудагыйсын бәреп үтерәсе килә. Чөнки ул минем хатын турында әллә нәмәндик каһар суккан сүзләр сөйләп йөри. Тау башында тимер капка, ачыла да ябыла. Тау башында тимер капка, ачыла да ябыла. Менә бу эшләр буенча килү. Әйбәт, тел буенча, милләт мәсьәләләр буенча. Ул бик мөһим. Чөнки монда безнең милләттәшләр әле шактый байтак. Аларның күбесе инде менә шул саган театр сәнгатенә. Театр сәнгате дигәннән нәрсә әйтәсе килә инде. Аңлыйлармы дип. Аңлыйлар. Без үзебездә наушниклар да әйтәбез. Күпчелек халык инде аңлап карап утыра. Әкәмәт комедия спектакле үзенең беренче күренешеннән үк тамашачының күңелен яулап ала. Комедияның эчтәлегендә тагын бер тамаша. Авыл колхозчыларына 10 көн эчендә спектакль куярга дигән боерык килә. Рольләрне гади авыл халкы башкара. Артист! Менә минем хәзер! Ә мин аларның артисты! Ну точно, пока не китте! Уявана сузура! Мин дурак түгел! Сез дураклар! Спектакльнең яшерен сюжет юлы мәхәббәт хисе белән сугарылган. Сине башка бер кирәге юк. Мин сине күпмезләп эшкә таптым хәзер инде сине бер кирәге юк. Сан бит инде хәл. Инде синең үз гаиләңнең изеп кызың бар. Аңламыйсың шул син мине, Дания. Тамашачылар Әкәмәт комедия спектаклен бик җылы кабул иттеләр. Хәтле күңелле итеп елмаеп карадык. Астана татарларына бик күңелле. Үз туган телләрен ишетү, бөтенесе бик куаныч булып шатланып киттеләр. Ул сатира, ул күрсәтте калай булмайды. Без карадык, күлдек, үлен күрдек, уйнадык, карадык. Рәхмәт килгәндә. Миңа спектакль бик ошады, бик матур булды. Таңсылу Насырова, татарлар, Нурсултан шәһәре, Казакстан.